Демография ил күләм проектының спорт тормыш нормасы федераль проекты буенча быел Татарстанның 4 районында ГТО нормативларын топшыру мәйданчыклары ачыла. Алар Нырлат, Яшел Үзән, Чистай, Биектау районнарында урнаша. Күкмарада универсаль спорт залы төзелеше тәмамланды. Казанның 130-нчы урта мәктәбе территориясендә физкультура сәламәтләндерү комплексы, шулай ук стендка һәм пулидан ату буенча спорт мәктәпләре җиһазлар белән тәэмин ителде. Татарстан һәм Россиянең спорт резервын әзерләүче спорт оешмасына җиһаз, инвентарь, экипировка һәм 5 Ford Focus микроавтобусы сатып алынды. Демография ил күләм проекты физик культура һәм спорт белән даими шөгыльләнүчеләр санын 55%-ка кадәр җиткерү бурычын күздә тота. Буа утарының мәдәни киңлеге ишек алдыннан салонга кадәр дигән халыкара мәдәни күңел ачу үзәге географиясендә. Проектка районның Адав, Толымбай, Ивашевка авылындагы утарлар кертелде. Параллель рәвештә Буа Талисе традицион театр лабораториясе үз эшен башлап җибәрде. Чараның ачылу тантанасы киләсе сюжетта. Утарның мәдәни киңлеге ишек алдыннан салонга кадәр дигән халыкара мәдәни күңел ачу үзәге кысаларында Буа Талисе театр лабораториясе старт алды. Чараның программасы 2 театраль эскиз карау белән башланып китте. Берсаның Владимирдан килгән Владимир Кузнецов, режиссер Владимир Кузнецов тарафыннан Салават Юзеев әсәренә нигезләнеп эшләнгән эскиз, икенчесендә Борынгы Греция вакыйгалары эшенә сыйдырган эскиз, ансында тарихи түгелде Булат Мегин. Алдагы көндә Тимур Галиев тарафыннан куелган Столыпин театраль эскизын күрсәтү планлаштырыла. Тагын берничә эскиз чакырылган экспертлар тарафыннан бәяләнәчәк. Кич бага спектакле, алтын бирлек экспертлары карый, алар монда берничә шушы Мәскәү, Питер һәм төрле илләрдән килгән кунакларга тәкъдим итәбез. Һәм инде кирпитә безгә берсе көнгә Тәтештә, аннан ары Ивашевкада, Ивашевлар ударында, аннан Апаста көне буе. Чакырылган кунаклар арасында төрле төбәкләрдән килгән театраль экспертлар, республика театрлары директорлары да бар. Алар бирегә яңалыклар эзләп, тәҗрибә туплау өчен килә. Мин ниндидер табышлар эзләп киләм. Буалар нишли икән, кемнәрне чакырдылар икән, нинди эскизлар бар икән, кайсылары спектакль булып чыгар икән, безгә дә берәрсе калмас микән, кагылмас микән дип. Без бер юлда йөрибез Буа театры белән. Шуңа күрә миңа монда кызыклы. Тагын булар нишләп ташладылар икән, ничегрәк икән дип без бер-беребездән хәтта ярыша эшлибез без хәзер. Халыкара мәдәни күңел ачу үзәге ачылу һәм театраль лаборатория 29 август көнне Әхмәр хәзрәт Юныс каберенә изге сукмак ачу белән тәмамланачак. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.